Тукайга менің мөнәсәбәтем турыдан туры. Нишләп? Мен Арчада яшим күп еллар, редакцияда эшләгәндә дә, ondan соң да пенсияга чыккачта әдәби түгәрәк җитәклим. Ул әдәби түгәрәкнең исеме Тукай якташы. Ondan соң без аны Тукай якташлары дип үзгәрттек. Менә редакцияда эшләгәндә анда ул халыклар җирдәре, эшчеләр, колхозчылар, укытучылар да җирдәре. Шундан соң инде мен пенсияга чыккач, редакцияда эшләп булмады. Без буны пионерлар йортына күчердек. Анда мен эшлим пионерлар белән, укучылар белән. Укучылар белән эшлим. Ул бик җайлы булып чыкты. Укучыларны пионер вожатыйларны җыялар, Айга бер мәртәбә районнан. Һәм алар үзләре белән үзләрендә каләм сүзе кеше сизгән балаларның әйберләрен алып киләләр. Балаларның үзләрен тап киләләр. Менә шунда утырып, тикшереп, менә минем әдәби түгәрәккә йөргән ниләрдән инде шагыйрь булып киткән кешеләр бар. Әнә Чулпан Зарифованы беләсезме? Төркиядә яши. Ул минем түгәрәккә йөргән кыз. Тагын бар менә мин олуг шейх. Исемнәрен онытканмын инде. Байтак кешеләр. Менә әлдә түгәрәк җитәклим мин. Әлдә барам. Менә бу инде монда кунаклар килеп йөрүе, итеп йөрүе бик күңелле бит безнең өчен. Тукай якташы түгәрәк дигән сүздә чыгып китә. Кай вакытта анда да күңелле.